Хайырлы иртә. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Ул карусыз кеше иде. Марат Садыйков турында аның белән эшләгән, анда дәваланган кешеләр әнә шулай ди. Кайгырту һәм ярдәм Актаныш районында урман җәнлекләренә уңайлы шартлар тудырганнар. Иҗатта үткән гомер, балаларны рәсем сәнгать әсәрләренә өйрәтүче рәссамның иҗат эшчәнлегенә багышланган күргәзмәсе ачылды. Казанда республиканың сәламәтлек саклау министры атказанган табиб Марат Садыйковны соңгы юлга озаттылар. Аның турында чын профессионал, сәләтле җитәкче һәм идарәче, һәр вакыт барысына да ярдәм итәргә омтылган яхшы күңелле кеше буларак искә төшерәләр. Әлеге залда ул күптән түгел сәламәтлек саклау министрлыгы эшчәнлегенә еллык йомгак ясаган иде. Инде зал тулы халык, аның гаиләсе, хөкүмәт җитәкчеләре, хезмәттәшләре, якыннары Марат Садыйковның тормыш баскычларын барлый. В период пандемии одни из первых пациентов, которые поступили, были в Казани. И фактически с первого дня в ежедневном режиме мы с ним находились на связи. Он давал советы, мы делились знаниями. Марат Садыйковның киңәшләрен әле кайта-кайта сагынырбыз, чөнки алар төпле һәм хәлиткеч иде дип искә ала хезмәттәшләре. Аңар үзем мин бик рәхмәтле безнең табибларны, безнең медицина алдагы баручыларны бөтенесен саклап, алга алып барып, бөтен безгә сабырлык булды. Ул соңгы сулышына кадәр Гиппократ антына тугры калган ышанычлы белгеч иде. Бу барыбыз өчен дә бик зур көтелмәгән югалту. Маратны мәңге истә тотабыз, аның эшләгән эшләре. Менә мондагы бинадагы килгән кешеләр әле кемнәрдер килә алмаган. Ул күрсәтеп тора, нинди җегет булды ул, нәрсә Татарстанның шулай күренекле җегете күп үзенең хезмәтен куйган. Без ниятлибез, язмыш иярле. Кискинәт арабыздан мәңгелеккә китеп барган Марат Садыйковның да ниятләре, чынга ашырасы максатлары бик күп иде. Сүз дә юк. Арабызда кайгырабыз, бу кайгыны уртаклашабыз. Нишлисең инде? Шулай килеп чыкты. Мәңге истә калырсың. Гомумән бу еллар алар онытыла торган еллар түгел. Гади табибтан министр булганчыга кадәр, аннан соң да кемнәр белән генә юллары кисешмәгән Марат Садыйковның. Барысы да аны ачык йөзле, аз сөйләшеп, күп эшли торганнардан дип искә алам. Ул аерылып торылды үзенең гадилеге белән, үзенең ишкерсезлеге белән, үзенең һәр вакытта кешеләргә ярдәм итәргә әзер торуы белән. Менә вакытның, тәүлекнең кайсы сәгатендә шалтыратма, шул вакытта ул алды. Шул вакытта ул ярдәм итте. Без аны белән шулай рәхәт эшләдек. Ул яшьрәк булса да, шул кадәр бик җайлы иде аны белән киңәшергә. Тумышы белән Марат Садыйков буадан район башлыгы Ранис Камардинов аның туган ягы белән кызыксынып торуын, ярдәм кирәкмиме дип гел сорашып, белешеп торуын, якташлары да аларның атаклы табиблар нәселе белән горурлануы турында сөйләде. Марат Садыйковның әтисен дә сәламәтлек саклауның легендасы дип йөртәләр. Ул Казандагы якташлык җәмгыятенә нигез салучыларның берсе. Бер көн элек бер туган көне белән катнашдык. Яш, матур, менә әйттем дә әле Марат яшәреп киткәнсең дип, безне каршы алып сөйләшеп, һәм инде сүз куештык, менә бу еллардан соң яңадан бер очрашып, сөйләшеп утырыйк әле дип әйттеләр, якташлар белән без барып катнаган идек, шулай итеп аерылыштык. Һәм шушы фаҗигале хәбәр килгәч, без барыбыз да тетрәндек. Марат Садыйков һәр ауруның язмышы белән кызыксынган табиб та булган. Ринат Харис фикеренчә, табиблар Әбүгалисина гыйльмен дәвасына тоташтыра белүчеләр. Реанимация поэмасы язылуда Марат Садыйковның да этәргече бар. Мин мәсәлән онларга турыдан-туры бер качанда мөрәҗәгать иткән булмады. Әмма ләкин мин 2 мәртәбә менә соңгы елларда бик каты авырдым.
һәм мин мөрәҗәгать итмәсәм дә, ул һәр көн сайын үзенең кешеләре аша минем сәламәтлегем турында белешеп торды һәм мине кайгыртып торды. Марат Садыйков табиб ярдәменә мохтаҗ булучыларны кайда күрсә, шунда ярдәм иткән. Самолетта очканда да, юлда очратса да, үз һөнәренә бирелгәнлеге, яратуы күпме кешенең гомерен саклап калган. Без барыбыз да аңа рәхмәтле. Мөршидә Җихан, Эльмира Җәләева, Ринат Сахибгәрәев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Башка хәбәрләргә күчәбез. Татарстанның барлык мәктәпләрендә 1 февральдан 18-нә кадәр без Россия гражданнары дип исемләнгән парламент дәресләре узачак. Алар республикада быел игълан ителгән милли мәдәният һәм гореф-гадәтләр елына багышлана. Проект 2009 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Быел ул инде 15-нче тапкыр узачак. Бу хакта республиканың Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның урта гомуми белем бирү учреждениелары педагоглары белән очрашуында билгеле булды. Парламент башлыгы фикеренчә, быелгы парламент дәресенең темасы шулай актуаль, чөнки халыкара хәл уңаеннан беренче планга балаларны һәм яшьләрне гражданлык патриотик тәрбияләү мәсьәләләре чыга. Шулай ук быел беренче тапкыр мәктәп музейлары өчен конкурс узачак. Укучыларга мәктәп музеен, аның уникаль экспозицияларын һәм экспонатларын, белем бирү киңлеген тасвирлаучы видеофильм яки видеоролик төшерү тәкъдим ителде. Конкурсларга нәтиҗәләр апрель аенда Россия парламентаризмы көнендә ясалачак. Минем уйлавым буенча, яшьләребезне тәрбияне, алар белән эшләүне укытучылар аркылы мәктәпләрдә, балалар бакчасыннан ук башлап, менә шушы алда тора торган тәрбия бирү дигән әйбер, ул безнең өчен бик бүгенге көндә мөһим. Дәүләт Думасы язгы сессияны ачып җибәрде. Россия парламентының Түбән палатасы карарларының төп блогы махсус хәрби операцияга мобилизацияләнгән гражданнарга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итүгә бәйле. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә аның белән Алия Галиуллина таныштыра. Парламентарийлар Татарстан Конституциясына үзгәрешләр кертте. 6-нчы бүлектә 60 маддә өстәлгән. Төп яңалык республика җитәкчесе исеменә кагыла. Моннан тыш берничә норма көчен югалтты. Бу федераль законнар белән тәңгәлләштерү нәтиҗәсе. Шулай ук халык сайланучылары гамәлдәге берничә республика законнарына төзәтмә кертте. Парламентның 40-нчы утырышында республиканың төп законында үзгәрешләр турындагы карар бәхәсләрсез узды. Төзәтмәләр турында фикер алышырга вакыт җитәрлек иде. Бу мәсьәлә декабрьдәге пленар утырышларда һәм комитетларда каралды. Исегезгә төшерәбез, узган ел ук республика законнарын федераль законнарга туры китерү буенча эшче төркем төзелгән иде. В декабре 2022 года закон Республики Татарстан номер 109 ЗРТ о внесении изменений в Конституцию Республики Татарстан позволил нам продолжить работу по комплексному решению всех противоречий во взаимосвязи со всеми конституционными положениями, а не фрагментарно. Төп законның 7 бүлегеннән үзгәрешләр 6 бүлеккә һәм 60 маддәгә кагылды. Республика Конституциясының 25 нормасы үз көчен югалтты. Мәсәлән, моннан соң төбәк һәм хәрби прокурорлар Федерация Советы белән конституцияләрдән соң үз вазифасына билгеләнә һәм Россия президенты тарафыннан азат ителә. Шулай ук дәүләт хакимияте органнарының вәкаләтләре һәм югары вазифаи зат Татарстан Республикасы башлыгы рәис исеме расланды. Төп законга үзгәрешләр Татарстан президенты тарафыннан кул куелганнан һәм рәсми басылып чыкканнан соң үз көченә керә. Проведение дополнительных консультаций по вопросу, связанного с наименованием высшего должностного лица, было принято решение отказаться от переходного периода и начать применять новые наименования высшего должностного лица после вступления в силу рассматриваемого сегодня проекта закона Республики Татарстан. Яңартылган текстта Конституцион совет оештыру турында яңа маддәләр барлыкка килде. Документта шулай ук депутат таләбе җибәрелергә мөмкин булган затларның исемлеге киңәйтелә, хөкүмәт даими эшләүче югары башкарма хакимият органы буларак билгеләнгән. По праву проект можно назвать компромиссным, учитывающим мнения и позиции всех заинтересованных сторон. Изменения в Конституцию Республики Татарстан отражают федеральные инновации, в то же время призваны обеспечить стабильность и преемственность основного закона республики. Очень скрупулезно с юридической точки зрения, права, даже политический, я бы сказал, вопрос. Мы нашли взаимоприемлемое решение, которое позволит нам принять его.
Дәүләт Думасы язгы сессияны ачты. Көн тәртибендә актуаль закон проектлары аз түгел. Күпләрнең авторлары Татарстан депутатлары. Россия парламентының Түбән палатасы карарларының төп блогы махсус хәрби операциягә мобилизацияләнгән гражданнарга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итүгә бәйле иде. 8-нче чакырылыш Дәүләт Думасы 1 ел һәм 3 ай эшли. Бу вакыт эчендә 2 еллык бюджет, дистәләгән социаль мөһим закон кабул ителде. Узган ел парламентарийларны ышандыру буенча махсус хәрби операциядә катнашучы мобилизацияләнүчеләргә ярдәм итүгә бәйле иде. Илдар Гыйльметдинов бу чакыруда Думаның милләтләр эшләре буенча комитеты рәисенең беренче урынбасары буларак та эшли. Профильле сораулар мигрантларны социаль адаптацияләүдән алып, Россия халыклары телләрен үстерүгә кадәр. Федераль югарылыкта да шул безнең үрнәкне кулланалар, башка регионнарда киләләр карыйлар. Без алга табада илебездә дуслык, тынычлык һәм күп милләтле халкыбыз үзенең гырыф-гадәтләрен, культурасын, телен саклау юнәлешендә дәүләтнең ярдәмен күрергә тиеш, күреп яшәргә тиеш дигән фикердә торып, бергәләп бу юнәлештә эшләргә тырышабыз. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Ит җитештерү 4%, сөт җитештерү 10% арткан. Мамадыш районы аграрийлары узган елгы эшчәнлекләренә нәтиҗә ясады. Районның Шәмсетдинов христиан фермер хуҗалыгы базасында семинар киңәшмә үткәрделәр. Әлеге чарада язгы кыр эшләре белән бәйле бурычлар да куелды. Теманы Мамадыштагы хәбәрчебез Илнур Юнысов дәвам итә. Виктор Крюков шәшу агрегатын ремонтлау белән мәшгуль. 30 елдан артык авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куючы механизатор сүзләренчә, бу эшкә җитди карарга кирәк. Яхшылап сөкләндерсәң, кырга чыккач ватылып килмертмәячәк. Үзе безгә эшлисе бит ди сюжет герое. Буларның хәзер ниләрне карарга кирәк инде? Сашникларны, втулкаларны карап нитеп, майлап нитеп, хаҗилары сынган варит итеп, шул инде. Түбән Кыйрлы авылындагы Шәмсетдинов крестьян фермер хуҗалыгында тракторлар ремонты да тәмамланып килә. Семинарда катнашкан район башлыгы урынбасары Ришат Самигуллин белгечләргә һәм фермерларга мөрәҗәгать итеп бу эшне тиешле срокларда сыйфатлы итеп башкару бурычын куйды. Киңәшмә кысаларында фермерның терлекчелектәге күрсәткечләре белән дә таныштылар. Бүгенге көндә биредә 200 баш савым сыер исәпләнә. Бер малдан уртача 18 килограмм сөт савып алалар. Хуҗалык җитәкчесе сүзләренчә, аны сөт бәяләренең түбән булуы бер шей. Сәләр көндә тора 55 сум, әйтик. Сөт 32 сум. Әгәр дә сөтне дә 55 сум ясасалар, бөтен кеше җырлап эшли. Җитә акча. Хөкүмәт субсидия бирмәсә дә җитә. Районда 2022 ел нәтиҗәләре буенча терлекчелек тармагы үсештә бара. Хуҗалыклар 75877 тонна сөт җитештерде. Аңа кадәрге чор белән чагыштырганда үсеш 10%. Бер сыердан уртача 10023 килограмм продукция алынган. Бүгенге көндә 37156 баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Узган ел аларның баш саны 1845-кә артты. Хисап чорында 93945 центнер ит җитештерелде. 2021 ел белән чагыштырганда үсеш 4%. Булар хакында семинарның 60 авылы мәдәният йортында узган пленар өлешендә сөйләделәр. Биредә шулай хуҗалыкларның машина трактор паркын яңарту мөмкинлекләре турында да сүз барды. Кредит программалары бар, андан соң лизингка бирәбез инде. Хәзер инде Росагролизингта раннее бронирование дигән бик уңайлы шундый түләү системасы бар. Киңәшмәнең икенче өлешендә районда мини сөт парклары булдыру хакында сөйләштеләр. Илнур Юнысов, Фаил Шәйхетдинов, Мамадыш районыннан Татарстан яңалыклары өчен. Кышкы чорда йорт хайваннары гына түгел, урман җәнлекләре дә кайгыртуга һәм ярдәмгә мохтаҗ. Ел саен көзге, кышкы чорларда аучылар җәмгыяте тарафыннан аларны тукландыру эше оештырыла. Билгеле урыннарга азык запасы урнаштырыла, кыргы җәнлекләргә уңайлы шартлар тудырыла. Әйтик, Актаныш районында гомер итүче Рафак Мирзахитов әлеге эштә бик актив катнаша. Рафак Мирзахитов әнә шулай 2 көнгә бер мәртәбә урман кырларына әйләнә. Үзе күзәтчелек иткән татар сугсу участогында яшәүче кыргы җәнлекләрне карау, алар өчен уңайлы шартлар тудыру максаты белән килә ул биргә, аларга азык запаслары сала. Кышкы чорда кыргый хайваннарны ашату өчен урманчылар тарафыннан 7 тонна тоз белән бергә печән, ашлык, азык калдыгы әзерләп куелган. Бу урмандагы җан ияләренә кышын азык табырга булышу, кар калын булган очракта ярдәм максатыннан башкарыла.
мындай басулар, көпелік басулары, люцерна басулары. Пока шунда. Бар пока мында иеләшә тора, нитә шуңа салып куябыз да. Уже басуларга квартиранеге мында килә башлар. Актаныш урманнары аз булган район исәпләнсә дә, районда кыргый җәнлекләр җитәрлек. Пыши, болан, кабан, төлке, кыр кәҗәсе, куяннарның берничә төре яши аучылар. Аларның һәр кайсын эзләреннән танырга була. Урман җәнлекләренең азык запасын барлап тору урманчылар тарафыннан даими төстә башкарыла. Җәнлекләргә йөрү өчен юллар салу эше дә план нигезендә башкарыла. Көн саен тикшереп тормасак та, бары көн аралаш чыгабыз, карыйбыз, кайсан биткән, шуларга үстибез. Үстәштүреп караштырып торабыз инде. Җитмәгән җирләрдә менә игеләләр без ясаган җирләрдә булмый, башка җирләрдә тупланалар. Шундыйрак җирләрдә икенче гармушкалар ясарга тырышабыз. Бүгенге көндә район аучылар җәмгыяте таң бер эшкә әзерләнә. Гыйнвар урталарында республикада кыргый җәнлекләрне кышкы исәпкә алу башланды. Республика территориясендә урман җәнлекләрен исәптә тоту эшендә аучылык хуҗалыклары белгечләре, урманчылар, биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты белгечләре, җәмәгать инспекторлары һәм бу эшкә битараф булмаган аучылар катнаша. Исәпкә алу 10 мартка кадәр барачак. 23 маршрут үтәсе бар, 10 километр, примерно 230-240 километр үтәсе бар. Җәнлекләрне изеннән шутлайбыз, единица площадька чыгарабыз плотностен инде, плотностьны чыгаргач, численностьны шутлап була. Район аучылар җәмгыяте җитәкчесе Ильяс Галямов билгеләп узганча, кышкы исәпкә алуны үткәрү өчен җилсез, аяз, җәнлек эзләрен кар каплап китми торган көннәр кирәк була алачак. Эльза Ахмеджанова, Регина Саляхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Татарстанның атказанган рәссамы, 6 номерлы сәнгать мәктәбе директоры Наҗия Галлямованың иҗат эшчәнлегенең 50 еллыгына багышланган күргәзмәсе ачылды. Биредә ул иҗат иткән картиналар тәкъдим ителде, шулай ук әлеге чарада рәссамның үзе язган китабын да күрергә мөмкин иде. Күргәзмә залыннан Лина Нәҗметдинова репортажы. Интересное такое название книги. Художка. Школа волшебства. Балалар безнең мәктәпне художка дип йөртә. Шул уңайдан китапның исеме Художка школы волшебства. Сәнгать мәктәбен тылсым мәктәбе дип әйтәбез. Чөнки балалар бирегә килгән чакта кулларында карандаш тота рәсем ясый да белми. 5 ел дәвамында профессиональ дәрәҗәдә рәсем ясарга өйрәнәбез. Наҗия Галлямова 50 елдан артык гомерен яраткан һөнәренә багышлаган. Бик күп еллар дәверендә балаларга рәсем ясарга өйрәтә. Рәссам үзе дә илһамы килгән чакта беренче чиратта кулына кагаз белән карандаш ала. Пейзаж жанрында иҗат итү ниндидер илаһи көч бирә ди Наҗия ханым. Һәрбер ясалган рәсем күңел түрә аша үткән, тормышның бер кисәгеннән алынган. Распоряжением мэра города Казани за безупречную службу награждается Галямова Назия Хамитовна. Шул уңайдан атаклы шәхес туплаган тәҗрибәсен Художка школы волшебства дигән китапта чагылдырган. Күптән түгел генә басылып чыккан китапның тәкъдим итү кичәсе булып узды. Чара төрле җырлар һәм уен кыраларында уйналган көйләр белән үрелеп барды. Шулай ук рәссам үзе иҗат иткән китабы турында тулырак сөйләп китте. Китапның һәрбер битендә кыскача мәгълүмат фотографияләр белән аңлатылып бара. Һәрбер теләк белдерүче китап белән якынрак танышып, рәсем ясау буенча элементларны үзе өйрәнә ала. Дина Нәҗметдинова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Мәскәүдә 1997 елда Фикрат Табиев тарафыннан татарлар штабы оештырылган иде. Шул еллардан алып бүгенге көнгә кадәр Мәскәү татарларын берләштергән штаб тулы куәттә эшләп килә. Үзенең эшчәнлеген көннән-көн җәелдерә бара. Шул уңайдан бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта Мәскәүдәге татар штабы координаторы Гөлнара Яруллина.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Узган ел Бөтен дөнья татарларын берләштереп торучы Бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгы белән истәлекле булды. Мәскәүдә эшләп килүче татар штабы да бу чарага зур өлеш кертте. Бу турыда тулырак Мәскәүдәге татар штабы координаторы Гөлнара Яруллина белән әңгәмә корырбыз. Гөлнара, исәнмесез? Исәнмесез. Сөйләшүебезне соннардан башлыйк әле. 2022 елда татар штабына ничә татар килеп кушылды? Минем санавымча инде 300-400 яңа кеше. Тулайым алганда ничә кеше булды инде сез? Безнең һәр вакыт яңа кешеләр киләләр, өлкәннәр китәләр. Һәм 3000, 4000 шундый берәр. Белүемчә, татар штабында әлбәттә инде сез төрледән-төрле кызыклы очрашулар оештырасыз. Һәм инде бу берникадәр менә шулай итеп Мәскәүгә килгән барлык татар яшьләрен берләштереп торучы зур бер мәйдан. Үзегезнең эшчәнлегегез турында тулырак сөйләп китсәгезче. Безнең яшьләр генә түгел, безнең өлкәннәр белән дә бик зур эшләр барыла. Һәм яшьләр өчен, гомумән студентлар өчен без һәр якшәмбе яшьләр кичәсен уздырабыз. Анда инде безнең студентлар гына һәм шул кичәләрдә без яңа төрле кызык спикерлар чакырабыз. Алар алдыннан чыгыш ясыйлар, яңа темалар, анда бизнес турында, ничек һөнәрне сайлап алырга. Аннары бу кичәләрдә без һәр вакытта да татар телендә баян алдында татар җырларын җырлатабыз. Һәм инде өстәл уеннарында уйнатабыз татар телендә. Безнең татар телендә бик күп яңа уеннар бар. Һәм беренчесен безгә иң яраткан уеныбыз инде ул Сабантуй уены. Ул Казаннан алып кайттым мин аны. Шул Бөтен дөнья татар конгресслар август айында. Бу өстәл уены булып чыга. Өстәл уены, әйе. Менә шулай итеп кызык формада кичәләр уздырабыз. Кызыклы кичәләр оештырасыз, әйме? Аллаһы кичәләреме шулай без танышу, анда бер-берсе белән аралашу, менә алар бер-берсенә ярдәм итәләр. Мин үзем бит Казаннан күчеп килгәч, Мәскәүгә минем инде проблема булды. Инде ул татар телендә кем белән аралашырга. Менә монда Казанда яшәгәндә әтиәнием белән, бөтен дусларым белән татар телендә аралашкан идем. Менә Мәскәүгә күчкәндә инде анда кем белән сөйләшергә. Менә шулай итеп, шундый проблемага чыккач, бездә шундый штаб татар дигән оешма бар иде. Һәм инде мин бу оешманың координатор булып, шундый татарларны берләштерәм һәм аларны аралаштырам татар телендә. Үзем Казаннан булгач, миңа әйтәләр, син ничек матур итеп сөйләшәсең, кая өйрәндең дип сорасалар. Мин әйтәм, мин Казан кызы, безне монда матур итеп сөйләштерергә өйрәтәләр. Бәлки менә безнең телевизор экраннарыннан карап утыручы яшьләр Мәскәүгә җыйналардыр. Димәк, инде менә сезнең өчен мәгълүмат, татар штабына килегез. Сезне биредә көтәләр дип әйтергә кирәк. Бик көтәбез, килегез, языгыз. Мин сезгә бик шат булам. Гөлнара, шунысын әйтергә кирәк, менә 2022 елга нәтиҗәләр ясап әйтсәк, сезнең якташлык җәмгыяте дигән шундый проектыгыз да барлыкка килде. Менә бу проект үз эченә нәрсәләрне ала? Менә бу якташлык проекты инде ул һәр вакыт яшьләр якшәмбе кичәсе дип атала. Алар өчен, студентлар өчен без кичәләр уздырабыз. Менә бу кичәләрдә алар бер-берсен беләләр. Менә экзаменда берәр нинди дөрес хатлаулы сораулар бирсәләр, алар бер-берсенә ярдәм итә. Менә безнең студентлар өчен һәр елны караван национальных событий дип шундый очрашулар бар һәр институтларда. Анда без татарларны бик матур итеп күрсәтәбез. Һәм менә бу теге елны без шулай итеп 12 вузда шулай йөрдек, бөтен вузлардан, һәм аларда һәр вакыт татар милли ризыкларны, татар милли киемнәрне күрсәтеп, шулай итеп Татарстанны бик матур итеп күрсәттек.
Узган елга нәтиҗәләр ясадык, ә инде 2023 елга нинди планнар белән керәсез? Бик зур планнарыбыз. Әлбәттә, инде һәр вакыт татар телендә сөйләшәбез, татар телен онытмыйбыз. Бөтен яшьләребезгә яңа китаплар бирәбез. Безнең инде традиция штабта. Безнең кичәләргә килгәндә без татар нәшриятыннан басып алынган журналларны Татарстаннанмы, Нижний Новгородтан, төбәкләрдән газеталарны алабыз, чыгарабыз һәм һәр студентка бирәбез пакеттан. Инде ул безнең шундый штаб татар дигән пакеты. Инде һәр вакыт шул штабтан алар киләләр шундый пакетлар белән. Аңлашылды. Ә инде проектларга килгәндә? Проектларга килгәндә безнең Татарстанда яңа проект булачак, ала берсә рәхәт кичләре. Анда инде без гомумән татар телендә сөйләшәбез, татар телендә җырлар җырлыйбыз, өстәл тавын уеннары һәм яңа ризык ясый торган менә шундый передача ясыйбыз килә. Бик шәп проектлар, әлбәттә, инде сезгә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә дә. Әкият Курчак театры 1001 кичә әкиятләр җыентыгына кергән Алладин әкиятен чыгара. Премьера 3 февральгә билгеләнгән. Шул уңайдан бүген Хәерле көн Татарстан тапшыруында кунакта Әкият Курчак театрыннан Татарстанның атказанган артистлары Дилүз Хуҗахмәтов һәм Алсу Хайсарова килүләр көтелә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Мин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.